Мөмкинлекләр вакыты яшьләр туры 3нче ел эшли. Узган еллардан аермалы буларак чараны оештыручылар быел авылларда эшләде. Төшкә кадәр министрлык вәкилләре Иске Карамалы авылында яшьләр белән очрашты. Карамалыга Әмәкәй авылы яшьләре дә килгән иде. Төштән соң яшьләр туры Метрәйгә килде. Сегодня мы приехали в село Метряево Муслимовского района для того, чтобы провести игру «Сила села», которая проводится в рамках молодежного тура по сельским территориям «Время возможностей». Данная игра позволяет увидеть для молодежи возможности, которые есть на сельских территориях. Яшьләр 8 командага тупланып, авылның бүгенгесе киләчәге турында уйландылар. Авылны үстерү өчен үзләренең нинди өлеш кертә алуы турында фикер тәкъдимнәрен җиткерделәр. Җирлекнең кеше, табигать һәм тарихи ресурсларын ачыкладылар. Безнең Метрәй җирлегендә бүгенге көндә яшьләр белән бик актив эш алып барына. Шулай ук кич белән клублар ачыла, клубларда алар биеп кенә, уйнап кына, җырлап кына түгел, шулай ук алар теннислар уйныйлар, төрле мероприятиялар үткәрелә алар белән. Шулай ук мәсәлән, әле күптән түгел генә без инде авылыбызда дөрләтеп авыл көне дигән үткәрдек. Яшьләр киләчәк авылының проектын тәкъдим итте. Шактый кыю һәм кызыклы идеялар белән чыктылар. Киләчәк авылын күз аллаганда өлкәннәр турында да онытмадылар. Мөслимнең истәлекле тарихи урыннарын популярлаштыру, туристларны җәлеп итү турында фикерләр яңгырады. Мөслимдә нәкъ менә авыл яшьләренең тырышып эшләве һәм аларның авылда менә шулай үзләренең эшләрен булдырырга теләүләре бу әлбәттә бик нык сөендерә. Соңгы 8 ел эчендә генә дә Мөслим бик зур үзгәрешләр кичерде. Бу инде республика күләмендә танылган хәзер. Шуңа күрә монда инде әлбәттә яшьләрнең дә роле бик зур. Һәм миңа калса, әле моннан 8 ел элек кенә яшьләр каядыр зуррак шәһәрләргә омтылса, миңа калса хәзер яшьләр укып бетергәннән соң каядыр шәһәрдә эшләгәннән соң кире Мөслимгә кайтып яшәве аларга ничектер комфортны һәм уңайлыдыр дип саныйм. Чара ахырында иң активлар бүләкләр алды. Истәлеккә яшьләр туры автомобиленә Метрәй авылының тамгасы төшерелде. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.